18 май көнне минем иң якын достым Сафиуллина Галия Сәлим кызының 60 яшьлек юбилее. Шуңа да бүген иң җылы теләкләремне күркәм сүзләргә һәм хисләргә төреп җиткерәсем килә, дип башлаган Нырлаттан дустыгыз Гөлшат апа әлеге язмасын. 1962 елның Ширмешән районы Иске Кади авылында бар дөнья шау-шәшкәгә күмелеп килгән мәлдә, ишле гаиләдә 10нчы бала булып, Галия ханым бу җиргә аваз салган. Ул мөгаен туганда ук елмаеп тугандыр. Һәр хәлдә миңа шулай тоела. Чөнки хәтта авыр чакларында да аның күз карашын томан каплаганын, йөзе каралып чыкканын күргәнем булмады. Авылның уңган, хезмәт сөючән, бердәм һәм тату гаиләдә 11 бала үсәләр алар. 1979 елда урта мәктәпне тәмамлап, Лаеш авыл хуҗалыгы техникумында хисапчы белгече алып, районга эшкә кайта ул. Төрле оешмаларда 40 ел буена, шуларның 30 ел буена баш хисапчы булып хезмәт итеп, лаеклы ялга чыга. Кайда гына эшләмәсен, аны бар җирдә дә гадел, җаваплы, җитди, хезмәт сөючән, намуслы, игътибарлы һәм ярдәмгә ашыгучан булуын сиземләп алып, тик хөрмәтләп кенә торалар. 1985 елда ул үз тиңен, гомерлек мәхәббәтен очрата. Бәркәтә авылы егете акыллы, сабыр, хылыклы, тыйнак Сафиуллин Халил белән тормыш корып, 2 бала, бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Хәзерге вакытта балалары да үзләре сыман үрнәк гаиләләр корып, Казан шәһәрендә гомер кичерәләр. Бүген бәхетле әти-әнинең инде 4 оныклары бар. Алар лаеклы килеш әби-бабай исемен йөртәләр. Галия ханым мәктәптә укыган чагында ук шигырьләр яза башлый. Шагыйрәләр күңеле бигрәк тә хыялга, хискә бай бит ул. Тумыштан күңеленә шагыйрьлек уты салынган кеше башкача яши алмый. Ул гомере буе шагыйрь булып кала. Әмма бу очракта бераз гына аңа үз мавыгын туктатып торырга туры килә. 50 яше тулгач кына ул чын-чынлап каләм тибрәтә башлый. Хәзерге вакытта аның 5 китабы дөнья күрде. Ул бихисап шигырьләр һәм җырлар авторы. Аның шигырьләренә язылган җырларны Татарстанның танылган эстрада артистлары башкара. Республиканың Болгар радиосында аның сүзләренә язылган җырлар бик еш яңгырый. Бер генә көнен дә ул зая уздырмаска тырыша. Аның инде үз тамашачылары, үз укучылары бар. Галиянең шигърият дөньясын кереп карасаң, алар үзенчәлекле. Туган җир, туган туфрак, авыл моңы, авыл матурлыгы, яшьлек еллары, мәхәббәт темалары урын алган. Тормыш дәверендә очраган гаделсезлек, кимчелек, авырлыкларга багышланган шигырьләре дә үз урынында. Горур, зыялы, затлы. Татар кызына гына хас тыйнаклык та, усаллык та, шибәрлек тә мулдан бирелгән Галиягә. Бүген аны төрле дәрәҗәдәге бәйгеләргә, чараларга мөхтәрәм кунак итеп чакырып алалар. Аның акыллы фикерләрен тыңлап торуы гына да рәхәт. Төрле буын, яшьтәге кешеләр белән үзенчә аралаша белә ул. Шуңа да күпләрнең ихтирамын казанган шәхес. Өстәвенә дустым 2 дөньяны да тигез күреп, Хак Тәгалә кушкан туры юлдан атларга омтыла. 1997 елда күптән күңелендә йөрткән хыялын да тормышка ашырды ул. Изге Мәккәгә барып, хаҗ кылу бәхетенә иреште. Дини гаиләдә тәрбия алганга күрә, күптән инде 5 вакыт намазын калдырмый, Коръән Кәрим кануннары буенча яшәп, балаларына, оныкларына хәер дугалар кылып тора. Бүгенге көндә тормышына шөкер кылып, балаларына ягымлы әни, иренә сөекле хатын, оныкларына яраткан әби булып яши. Дусларны без үзебез сайлыйбыз, ләкин иң яхшыларын вакыт сайлап ала диләр. Рәхмәт сиңа, Галия, чын дус булып кала белүеңә. Шатлыкларны да, кайгыларны да эшкерсез уртаклаша белүеңә. Сине гомер бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелемнән котлап, бары тик изге теләкләр генә теләп калам. Аллаһ Тәгалә бар гомереңә сәламәтлек бирсен. Халил белән тигезлектә, балаларыгызның тормышына шатланып, оныкларыгызны сөеп, гел шулай туганлык җепләрен саклап,
туганнар, кыда-кыдагылар, дуслар белән яшәргә бергәләп насыйп булсын. Иҗат шишмәң саекмасын. Тагын синең каләмеңнән күпме матур җырлар, көйләр, сәхнә әсәрләре төшәр. Анысын вакыт күрсәтер. Үз юлын үзе, сабырлыгы, тыйнаклыгы, тырышлыгы, максатчанлыгы, тәвәккәллеге белән яктырып баручы дустымның хезмәтләре гасырлар узгашта яктылык, нур шәшеп торса иде. Гомер юлының да, иҗат юлының да озын, бәхетле булуын теләп калабыз. Минем теләкләргә Рафаэль белән балалар да бик теләп кушылалар, дустым. Ялгыш булмый очрашулар, языла алдан язмышлар. Рәхмәт сиңа язмышым, дустым белән очраштым. Дустым минем бик түземле, уңган, булган, киң күңелле. Бар эш кулыннан килә, кеше хәлен сизә, белә. Ул булганга мин күп еллар белмим яши кайгылар. Авыр булса хәл-әхвәлем, аннан сорыйм киңәшләрем. Руханың нык, көчле, хезмәте авыр, изге. Шин хатын-кыз бәхете телим, башкачын дус мин белмим. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь еллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомере буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми, дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа, дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда, гомер барда, якын дуслар булып, яратып. Хөрмәтле Галия ханым, дустыгыз Гөлшат апа гаиләсе белән юллаган теләкләрне матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз, бәхетле булыгыз. Çigelerge salkın jiller, korlar sibib isselerde. Eli bit eligine, immatur meligine. Yaşı başlagan kızı gibi, şap bilip teminigine. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup batarga. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup batarga. Ukşelerge basıp gelip balalar üselerde. Yüreğim yaş yüreğim nice yaş birselerde. El bit eligine, immatur meligine. Yaşı başlagan bızı gibi şap bilip teminigine. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup batarga. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup batarga. Küttür şok dünyasında jinlerini sızganıp, eğlenip qaraganda durmas üçün kızarıp. Eli bit eligine, immatur meligine. Yaşı başlagan biz gibi şak bilip teminigine. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup batarga. Ey gümür bir vakit bir, tağını bir balkırga. Yürekte kıyaş çıkıp, tan bulup
Quyosh chiqib tong bo'lib otarga